Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Орта Терешка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Измайлов Кәбир Зәкәрия улы каршылый. Онытылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Гөлсинә Шәфиулловна, кызлары Эльмира гаиләсе белән, Гөлнара, кияве Раил, армия сафларыннан улы Салават, оныклары Олеся, Эмиль, Радмир, кода-кодагысы, Румия Исмаиловна һәм Равил Шамилович, апа сеңелләре, абыйсы гаиләләре белән һәм барча туганнары да котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 60 яшь ул кеше өчен бер карасаң, әллә ни күп гомер кебек тә түгел. Әмма икенче яктан, шул саулы еллар эчендә күп нәрсәләр яулый, уелган максатына ирешә кеше. Менә безнең газизәткәебез, яраткан бабакабыз, хөрмәт иткән кодабыз, сөекле тормыш иптәшемдә үзенең биеклекләрен яулап алды. Читтән карап торсаң, Кәбир ул тормышта шахмат уйнаган сыман бар адымында уйлап, үлчәп һәм санап кына эшли дигәндәй. Ул бик төгәл кеше. Шушы төгәллеге безнең гаилә сукмагын матур итеп үтәргә ярдәм итте, дип башлаган хатны Гөлсинә Шәфиулловна. Ул башлап мәктәпне тәмамлый, аннары шоферлыкка укый. Иребез алдында булган хәрби бурычын үтәп кайтып, Рассвет колхозында шофер булып хезмәт юлын башлап җибәрә. 1985 елда күрше авыл егетенә кияүгә чыкканым бүген дә хәтеремдә. Яшь пар буларак без кушылып төп йортта яши башладык. Кәбир бер генә көндә тик тормады. Авыл администрациясендә дә, лесхозда да, колхозда да гел үз һөнәре буенча хезмәт куйды. Көн артыннан көннәр узып, гомер сукмагын сүттек. Бер-бер артлы 3 татлы балаларыбыз туды. Шул арада алар инде олыгаеп өлгерделәр. Безне әби-бабай итеп оныклар да бүләк иттеләр. Ә улыбыз, горурлыгыбыз булып бүгенге көндә армия сафларында. Аллага шөкер, 36 ел эчендә без бер авыздан әти-әнине хөрмәтләп матур гомер кичердек. Күп сулар акты. Мәрхүмә әти-әнине дә соңгы юлларына узаттык. Нинди генә авырлыклар очратмыйк, без гел бергә булдык. Барысында җиңеп чыгарга Кәбирнең тырышлыгы, үз-үзенә ышануы һәм чын ир-ат булуы ярдәм итте. Бүген мин аңа хатын-кыз бәхете татытканы өчен рәхмәт укыйм. Алда да улыбызны сау-сәламәт каршы алып, аны да башлы күзле итеп яшәргә насыйплар кылсын. Язмышыбыз сине миңа язган, мине сиңа диеп юраган. Күкләр безгә никах укыганнар, Аллаһыбыз бәхет юллаган. Котлы булсын алтын кайым туган көнең, сау-сәламәт булып мең яшә. Гомер буе безнең юлларыбыз булсын иде һәр чак янәшә. Иң кадерле, иң сөйкемле, иң ягымлы, иң сөекле яраткан әтиебезне, бабакаебызны чын күңелдән юбилее белән тәбрик итәбез. Һәм аңа безнең тормышыбызда иң зур роль уйнап, сул як фәрештәбез булып яшәгәне өчен рәхмәт укыйбыз. Әниебез белән икәү һәр чак шулай иңне иңгә куеп, ылыгайган көннәрегезне дә җырга моңга төреп, тигез, матур гомер итегез. Саулык, сәламәтлек сезне ташламасын. Бәхеткә, шатлыкка төренеп, озын-узак итеп яшәгез. Бәйрәмеңдә иңнәреңнән кышып, килә сине тәбрик итәсе. Килә сиңа бәхет кенә теләп, матур сүзләр генә әйтәсе. Салкын карлы кышта тусаң да син, яз кояшы һәр чак күңелеңдә. Һәр вакытта йөзең көләч булсын, балкып яшә гомер гомергә. Горурлыгыбыз булган якын кешебез безнең. Аккан судай гомер еллары уза. Кайчан гына әле сабый бала идең шикелле без. Бүген карап, аптырап торабыз. Шул кадәр вакыт уздымыни инде. Гөлсинәң белән 36 ел бергә гомер итәсең. 3 балагызны, күз нурларыгызны бик тәртипле итеп тәрбияләдегез. Хәтта оныклы бабай булырга да өлгердең. Ышанып та моңа җитә алмыйбыз. Син бик тырыш, бик уңган. Гаиләңдә чын хуҗа булып торасың. Шушы түгелме бу дөньяның максаты? 60 яшьләр тулды менә. Җитештең бабай булып. Оныкларыңны кышасың якты шатлыкка тулып. Бел, кадерлем, безнең өчен син якын кардәшебез. Гөрләп торсын, гел уңышлы булсын һәрбер эшегез.
Кыдаларыбыз шын үрнәк гаилә. Алар үз әти-әниләрен дә тиешлечә тәрбияләп, бергә бик матур гомер иттеләр. Кыдабыз, менә синең кабатланмас матур юбилеең. Рөхсәт ит сиңа иң җылы теләкләребезне җиткерергә. Беренчедән, саулыгың какшамасын, иманың нык булсын, барасы юлларың ак, эшлисе малларың бәрәкәтле булсын. Кыдабызның туган көне, гаиләбездә зур бәйрәм. Аңа теләкләр телибез матур булган зур бәйләм. Кыдабыз егет шикелле, дәртле, акыллы ир-ат. Кытлыбыз ихлас күңелдән без сине кабат-кабат. Теләгәндә сайлап куйдык иң изгесен теләкнең. Беләбез без, иң мөһиме каты саулык кирәкнең. Кодагый белән тигез-тик матур гомер итегез. Алтын туйга икәүләшеп, күгәрчендәй җитегез. Кадерле Кәбир Зәкәрьевич, без исә бар якыннарыгыз теләкләренә рәхәтләнеп кушылабыз. Матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы гомерегез хәзер яңгыраячак җыр сыман матур булсын. Аркаланып әти көчле иңнәреңә, тырышлык үрнәге, йортыбыз терәге, мондый әти ул миндә генә. Әтием, озын гомерләр үт, куйган дөньяларың рәхәтләрендә. Бар тормышлы булып, тоеп мин балаңның бәхетләрендә. Шатланып киләбез, шатланып китәбез, безне көтеп торган әтиле өйдән. Кадерле әтием, яраткан әтием, туган көнең белән, бәйрәмең белән. Muhtaçlık сизелмей, авырлык беленмей, шундый яхшы әти булганга. Бу бәхетле гомер, бу әтиле гомер, җитсен иде озак елларга. Әтием, озын гомерләр үт, куйган дөньяларың рәхәтләрендә. Бар тормышлы булып, тоеп мин балаңның бәхетләрендә. Шатланып киләбез, шатланып китәбез, безне көтеп торган әтиле өйдән. Кадерле әтием, яраткан әтием, туган көнең белән, бәйрәмең белән. Яклаучысы да син, саклаучысы да син, миңа бүләк иткән матур гомернең. Син гүзәл кунагы, горур яшәп үткән, гомер алып килгән бәйрәмең.